юрганнарга төренеп, килен төшә бүген авылга. Борынгыдан калган гадәт ул, авыл чыккан кашша алырга, яшь кәләшне күреп калырга. Роберт Миңнуллин. Хөрмәтле шагыйребез бик матур итеп әйткән. Килен төшерү көне борын-борыннан бер гаилә өчен генә түгел, ә бөтен авыл халкы өчен зур бәйрәм, тантаналы көнгә әйләнгән. Аннар, кызлар, килен килә. Әйдәгез матур җыр белән каршы алыйк. Килен килә! Балалар, конфетлар, чүпләрегез! Бүген зур матур бәйрәм! Җыйгыз балалар, конфетларны! Хәерле сәгатьтә балаларым. Исән сау гына килеп җиттегезме? Уң аяк белән атлагыз. Тормышыгыз уң булсын. Бәхетегез һәм холкыгыз иркен булсын, мол булсын. Сөтле аякларың белән киленкәем. Әйдәгез әле, туганнар, киленебезне матур, йомшак мамык мендәрләргә бастырып, бал белән май каптырыйк. Телләрің татлы, тәмле, бал кебек булсын. Күңелләрен синең йомшак май кебек булсын. Онлы булсын. Һәр вакытта кулларың киленкәем. Улыма да каптырыйм әле. Улым, син дә кап әле тәмле иттереп торып. Гомерлеккә бер-берегезне яратып, тигезлектә тату итеп, әти әниләрегезне хөрмәтләп яшәргә насыйп итсен Ходай Тәгалә. Бу күчтәнәшне әнием җибәрде. Ой, бик зур рәхмәт, килмән, бик зур рәхмәт. Шул хәтле матур чәкчәкләр алып килгәнсең. Рәхмәт елсын сезгә. Анна булсын кулларыгыз. Әйдәгез, рәхим итегез, өйгә керегез. Әйләнеп үзең. Беренче булып әткән. Бүген шушы йортка килен төшердек. Инде бүтән эштә Коръән белән башлана. Шушы яшьләрнең тигез гомер итүенә багышлап Коръән шәриф укымакка Ходай үзе кабул итеп алсын. Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Малики йаумиддин. Iyяка нa'буду ва iyяка наста'ин. Ихдина ссиратал мустaqим. Сираtal лазина ан'амта алейхим гайрил магдуби алейхим валладаллин. Амин. Яшьләр, кызым, улым, сезгә бәхетле гомер, тигезегез белән шушы йортта картаерга язсын, балалар үстерергә язсын. Амин, шулай булсын. Әйдәгез, туганнар, Коръән соңдык Наваши Коръәнне иң беренче чыгарыгыз. Әйдәгез, ачыгыз. Коръәнне иң беренче чыгарыгыз. Bismillahirrahmanirrahim. Rahmet.
Әйтегез сине, әйтегез. Берәү кеше Әйтәгез, булышыгыз. Килен. Я балалар, бүлмәләрне җыштыра башлагыз. Матур итеп, бүлмәләрне күпертеп куярга матур итеп. Bunların mesela yapmaları mı ne? Яшь киленнең иптәш кызлары бирнә сандыгыннан матур итеп чигелгән тостымалларны, мендәр ябылмашларын чыгаралар. Ул киленнең осталыгын, тырышлыгын, уңганын күрсәтә. Анысыннан кызлар яшь гаиләнең бүлмәсен җыештыра. Тәрәзәләргә ак челтәрле пәрдәләр эләләр. Борынгыдан килгән гореф-гадәтләрне онытмыйлар. Кешеләр, әйдәгез киленебезгә су юлында күрсәтеп алыйк әле. Менә бигрәк матур алъяпкычлар әзерләдем киленебезгә. Килен булып төшкән көнне туй мәҗлесенә кадәр, я булмаса икенче көнне кыз көянтә чиләк белән су алып кайтырга тиеш. Су яшәү чыганыгы, яшь килен учак хуҗабикәсе. Килен башка авылдан төшсә дә, үз авылыннан булса да, беренче мәртәбә суга үзен генә җибәрмәгәннәр. Йола буенча аны егетнең кыз туганнары озаткан. Килен аларга үзенең бүләкләрен, чиккән куялыкларын өләшкән. Бу йола татарлар яшәгән һәр төбәктә дә үткәрелгән. Ак алъяпкыч тыккан килен көянтәгә чиләкләр асып, яшь кияү белән парлап баралар. Аларны туйда катнашучылар гармуннар, җырлар белән озата алалар. Суны өйгә алып кайтып җиткәргәч, суны беренче булып кияүнең әти-әниләрен татып карый.
Аннан кияү үзе һәм калган кунаклар. Су эчкән кеше яшьләргә үзенең теләкләрен тели. Бигрәк тәмле инде суларыгыз. Исән сау булыгыз. Hayırlı yol bilen sizle. Бигрәк шифалы тәмле сулар инде. Рәхмәт балам. Исән булыгыз. Бәхетле тигезлектә яшәгез. Hey şoqınçık, soğumuz bitip taşlagandık. Qımğandağına da kalmagan. Bile bizden kilinimizden şifalı temni suyu bilen samavur koyup iberin hele. Hayda şulay tek. Hayali kilin sağlalı şunda. Hayda min özüm sana. Taştıp ibere kurma. Otunlar salıp temne itip iberek samavurna. Bismillahirrahmanirrahim. Hazır yaşlarını kutlap bir motor cırcırlamadık. Aydak zalim, aydak.